народный поэт, автор более 40 книг на разных языках, и на татарском, и на русском, и на английском, и чувашском. Удивительный, очень сильный, мощный общественный деятель Республики Татарстан. Rassam kişilerinin her birisinin diğer kumulunda şairlik yata. Şurayı her bir şairin diğer kumulunda rassam yata. Lakin ulanı kay vakitte çıkışka şiarı almayı diranlarına. Onun için ez mesele çatısı gerek. Buna Renat abida şuradaki mesele çatısı bulgan iken. Rassamlı. Bu күргәзмә ниндидер бер планнар рәвештә килеп чыккан күргәзмә түгел. Миңа тәкъдим иттеләр, минем рәсем ясаганны белүче кешеләр. Һәм мин ризалаштым. Мин рәсемнәрне үземнең шигырь яза торган дәфтәрләремә төшерәм. Һәм шул рәсемнәрнең күчермәләре бүген биредә күргәзмә булып эленеп тора. Мин үземне профессиональ рәссам дип санамыйм. Шуның içinde һәр бер рәсемем астына әнә 4 еллык шигырь язам. Һәм шул шигырь белән бергә рәсем кушылып, ниндидер бер мәгънәгә ия булалар кебек тоела миңа. Бу рәсемнәрне барсында натурдан ясыйм мин. Кеше күрмәгәндә, кеше күрмәгән җирләргә утырып. Минем бу икенче күргәзмә, беренчесе 1986 елда Горький музеенда булган иде. Менә бусы инде минем 75 ел алдыннан тәкъдим иттеләр дә мин риза булдым менә күргәзмәдәсез.